кеше хаж кылучылар Аллаһ янына баручы вәкилләр кебек. Әгәр алар Раббыларына мөрәҗәгать итсә, ул аларны ишетер. Әгәр алар Раббыларыннан гафу сораса, ул гафу итәр. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям шулай дип әйтеп калдырган. Дөньяның төрле почмакларында яшәүче мөселманнар бер үк вакытта, бер урынга сәфәр кузгала. Миллионлаган кеше бу изге җирләргә хаж кылу нияте белән ашыга. Хаж гамәле дә башка гамәлләр белән бер рәттән намаз, ураза, закат, иман китерү кебек гамәлләрдән. Ягъни ислам диненең 5 нигезенең берсе. Аллаһ Раббыбыз үзенең Коръән Кәримендә "Стаид билләһ ва лиллаһи алян наси хиджул байти ман истата'a илейхи сабила". Кемнең Мәккәгә барып хаж кылырга көче җитә, менә шул бәндәләргә Аллаһ Раббыбыз хаж кылуны йөкләде. Бу көче җитү мал җәһәтеннән, юлның тынычлыгы, иминлеге җәһәтеннән алына. Сәгуд Гарәбстаны быел Россиягә 20,500 кешегә квота биргән. Баручыларның иң күбесе Дагыстаннан. Аларның 6000 урыны бар. Чечнядан да хаҗга 3000 мөселман китәргә тиеш. Үзе дә хаж гамәлен башкару бәхетенә ирешкән Нур Ислам хәзрәт мондый вакыйганың онытылмаслык булуын әйтә. Анда менә хәтерлим, Зәмзәм суы эчкәннән соң 2 рәкъәт шунда намаз укыла, намазга сәҗдәгә егылдым, сәҗдә турып булмый. Башны күтәреп булмый. Ни өчен? Аллаһ Раббыбыз ана шул ни белән, хис белән, яшь белән шул хәл тутыра, анда үзеңнең җылыйсың килмәсәң дә җылап йөрисең. 2008 елда 25838 Россияле мөселман зур хаж гамәлен үти алган. Быелгы сәфәргә дуңгыз гриппының йогынтысы комачауларга мөмкин иде. Сәламәтлек саклау идарәләре улы яшьтәге хроник авырулардан интегүчеләр, 12 яшькә кадәрге балалар һәм йөкле хатын-кызларга мондый сәфәрдән тыелып торырга киңәш итте. Мөселман галимнәре халыкара союзының лидеры, атаклы галим Шәйх Юсуф Әл-Карадави бу кисәтүгә колак салырга чакыра. Әмма әлеге авыру таралу хаҗны калдырырга сәбәп була алмаганлыгын да әйтә. Авыруны йоктырудан куркып кына дини ритуалны кичектерү шәригать кануннарына сыймый. Чөнки H1N1 вирусы эпидемия рәвеше дип танылмады. Быел Татарстаннан хаҗга җыенган күп мөселманнар улы яшьтәге кешеләр. Алар бу изге гамәлне кылырга күптәннән хыялланган, берничә ел дәвамында акча туплаган. Шуңа күрә дә эпидемия рәвешен алырга мөмкин булган дуңгыз гриппы гына аларны туктатып кала алмаган. Ихластан ниятләп, фақат Аллаһ ризалыгы өчен генә хаҗ кылам дигән өлкәннәр Раббыларның ярдәменә ышана. Чыннан да анда барган кеше шушы урыннарның никадәр изгелеген хәттәки үзе матди сизә. Күңел белән генә түгел, хәттәки матди шул хәтле күренеп тора. Мәсәлән, беренче инде ничә еллар намаз укып, ничә еллар инде шул Кәгъбәтуллаһка карап намаз укыйбыз, аны үзебезнең күз алдыбызда фикерләп йөргәннән соң бер көнне кинәт шул Кәгъбәтуллаһ алдында үзеңне шул кинәт Кәгъбәтуллаһ алдында басып тору, ул бер әкияттәге шикелле. Чыннан да андагы хисләрне әйтеп бетерә торган түгел. Хаж гамәле Мәккәдәге Кәгъбәтуллаһ тирәли таваф кылуны, Мәрвә һәм Сафа таулары арасында йөгерү, шайтанга таш ату, Графа тавында гыйбадәт кылуны үз эченә ала. Булар хаҗның аерылгысыз өлеше. Шул ук вакытта хаж кылу нияте белән чыгып киткән кешенең һәр сүзе, һәр эше, һәр адымы үлчәүдә. Таваф кылганда төрле халык. Мәсәлән, алдыңнан йөгерәләр негр хатыннары. Алар инде үзләренә караганны яратмыйлар. Ләкин бит барасың икән күзне йомып барып булмый бит, абынып егыласың. Алар инде үзләренең арттагы ирләргә харам безгә карамагыз дип төрле сүзләр әйтеп шундый кыланышлар кыланалар. Инде шул вакытта сабыр итәргә кирәк. Сафа Мәрвә арасында йөгергәндә дә шулай ук таш атканда да төрле, хәзер инде Аллаһка шөкер анда ул урыннарда иркен төрле холык белән, төрле халыкның шушы әйтик әдәпсезлеге белән, тәрбиясезлеге белән юлыгырга туры килә. Менә шул нәрсәләргә сабыр итү, менә
шушы нәрсәләрне күтәрә алу, әлбәттә шушы хаҗның кабуллыгының бер шарты булып тора. Менә шушы инде әл-хаджул мәбрур була, ягъни кабул була торган хаҗ. Кабул була торган хаҗ, Пәйгамбәрбез алейһиссалам, әл-хаджул мәбрур ләйсә ләһу җаза илля аль-җаннә. Кабул була торган хаҗга аңа Аллаһ Тәгаләдән бүләк фақат җәннәт диде Пәйгамбәрбез алейһиссалам. Нурислам хаҗи сүзләренә караганда, Россия мөселманнары бу изге җирләрдә үзләрен әдәпле тота. Алар башкалардан шушы сыйфатлары белән аерылып тора икән. Аллаһ Раббыбыз хаҗ сүрәсендә 27-28 аятларында нәрсә ди? Астаиду билләһ ва аззин фин-наси бил-хаҗ я'тука риҗалан ва аля кулли замир я'тина мин кулли фаджин амиқ. Аллаһ Раббыбыз әйтә, син хаҗга кешеләрне шакыр. Алар анда җәяүләп тә барырлар, төрле арык дияләргә дә атланып барырлар, һәм алар дөньяның төрле почмакларыннан килерләр. Ни өчен? Лияшһаду манафи'a лахум. Алар анда Аллаһ Раббыбызның аларга карата булган файдаларын, үзләренә карата булган дөнья һәм ахирәтләренә булган файдаларны алсыннар өчен, файдаларына ирешсеннәр өчен. Вазкуру смаллаһи фи айямин ма'лумат, һәм мәгълүм көннәрдә, ягъни тәшрик көннәрендә Аллаһ Раббыбызны зикр итсеннәр өчен. Ала ма разақаху мин бахиматил анғам. Һәм Аллаһ Раббыбыз аларга биргән һәр төрле маллар, кәҗә, сарык, сыер кебек малларны Аллаһ Раббыбыз ризык итеп биргәнлегенә шөкр итсеннәр өчен. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва салламнан иң яхшы эшләрдән нәрсә санала дип сорагач, ул Аллаһ Тәгаләгә һәм аның пәйгамбәренә ышану дигән. Аннары нәрсә дип сорагач, Аллаһ Тәгалә юлында җихад кылу дигән. Моннан соң нәрсә дип сорагач, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям гөнаһ белән катнашмаган, дөрес итеп кылынган хаҗ дип җавап биргән. Олуг хаҗ башкаларга бик күпләргә тәтемей, бик күпләргә насип булмый. Менә шушы насип булган кардәшләребез, менә анда булган тәэсирләрне, анда булган шушы манафи'a лахум диде Аллаһ Раббыбыз, анда булган һәр төрле адәм балаларына кирәкле файдаларны, әдәп әхлакны әгәр дә алып кайтып безнең җумһуриятыбызда үзенең күршесенә, үзенең туганына ирештерә икән, әлбәттә кәяумин валадатху уммуху, менә шушы хаҗдан әнисеннән яңа туган кебек пак булып кайткан шикелле, аның вазифасы башкаларны да паклау. Аның вазифасы башкаларга да менә шушы иман нурын, ислам нурын җиткерү. Аллаһ кушкан хаҗ гамәлен үтәргә баручы татарстанлылар Мәккәдә изге гамәлне үтәргә килгән башка мөселманнарга кушылачак. Төрле дәрәҗәдәге, төрле хезмәтләрдә, төрле милләттән булган миллионлаган кеше бу көнне тигез булачак. Аллаһ безне фақат ниятләребезгә, гамәлләребезгә генә карап аера.